Тел негізінде милләтне белгіләп буламы? 19-нчы йөз ахыры 20-нчы йөз башында халык санын исәпкә алу шактый үзенчәлекле узган. Бүген тел һәм дини карашлар милләтне ачыклауда нинди йогынты ясый? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә без бүген беренче җан исәп 1897 елдагы халык санын исәпкә алу турында сөйләшәчәкбез. Дамир әфәнде, иңелек әйтеп китсәгез иде, менә нинди каршылыклар туган һәм ниндирәк үзенчәлекләр булган әлеге җан исәптә? Мен күбрәк тукталырмын үзенчәлекләргә. Чөнки бу Россиядә беренче тапкыр Европа стандартлары нигезендә эшләнгән халыкны исәпкә алу булган. Аңа бүтән төрле исәп булган, ә бу Европа стандартлары нигезендә һәм анда милләтне, этник аңны билгеләгәннәр туган тел аркылы. Әмма менә шул юл белән кергән вакытта барыбер кирәк булган иң башта исәпләү алынган шул халыклар исемлеген төзергә. Чөнки бит соңыннан язганнан санап чыгарга кирәк. Кем нинди халыкка карый дигән. Туган тел мәсьәләсе дә гадиләрдән түгел. Ул турыда аерым әйтергә уйлыймын, чөнки соңгы вакытта Башкортстанда бик шушы 1897 елгы перепись нәтиҗәләрен күтәрәләр. Башкортлар саны күп булган анда дип. Әмма Башкортстанның танылган галиме Раил Губернович Кузеев инде бик күптән язган иде. Ул халыкны исәпкә алу вакытында 350 мең мишәр һәм типтәр башкортлар ичендә саналган дип. Менә бу ни өчен килеп чыга мондай әйберләр? Тел мәсьәләсе. Чөнки менә бәхәс бара бит бүген Башкортстанның төньяк-көнбатышындагы тел башкорт теленең төньяк-көнбатыш диалектымы, яисә татар теленең минзәлә сөйләшеме дигән бәхәс бара. Ул шул вакытта да шундый булган. Ул бер тел булган. Шуңа күрә аңа нинди маркер куясың, шул сан килеп чыга син нәтиҗәдә. Менә ул аны без шуңа күрә анализдаган вакытта бай берләр истән чыгармаска тиешбез. Димәк, анда беренче максат тормаган булып чыгамы инде милләтне билгеләү. Анда аерым милләт дигән язу булмаган әлеге шуны. Милләт дигән язу булса өчен башта милләтнең булуы кирәк. Менә ул вакытта бит әле милләтләр дә бик еш бетмәгән булган. Әле Европада процесс бетмәй төгәлләнмәгән. Шуңа күрә халык үзенең теге кайсы халыкка караган аңлаган, милләт дип сорасаң, бәлки аңламаслар иде ягын. Шуңа күрә анда менә тел аркылы галимнәр үзләре күрсәткәнчә генә билгеләргә уйлаганнар. Һәм ни дәрәҗәдә дөрес икән бу Илдус әфәнде, менә шулай милләтне билгеләү һәм ачыклау? Ул мәсьәлә бүген генә актуаль сыман. Чынлыкта җан исәбен алганда ул вакытта гел башка төрле уйлаганнар. Ягъни алар анда 18-гә якын критерий буенча һәрбер кеше турында мәгълүмат җыярга планлаштырганнар. Элеккеге җан исәпләрен аермалы буларак биредә инде бернинди фискаль бурычлар куелмаган. Хәтта кеше ялганлапмы яисә инде җавап бирергә башларса да, аны җинаять җавапларын тартмаганнар. Һәм менә беренче тапкыр үткәргәндә элек полиция җыятырган булган булса, инде монда һәр көнне 28 январьга багышлап ил күләмендә бер юлы барча халыкны исәпкә алганда хакимият тәүге тапкыр дәүләт эшен башкарганда укый яза белгән җәмәгатьчелеккә таянган. Бу руханилар, башлангыч мәктәп укытучылары һәм хәтта хатын-кызлар. Казан губернасына алсак инде Казан университеты студентлары, ветеринария институты студентлары, шулай ук Рухани академия студентлары алгына түгел, хәтта гимназияның югары сыйныф укучылары да бу эштә катнашканнар. Нинди җитешсез якларын әйтеп китерегез, менә нинди критерийлар билгеләнгән бу җан исәп вакытында? Менә халык һәр вакытта яңалыктан үзенә бераз зыян көткән. Әйтик, менә иң зур төркемнәр каршы чыкканнар, алар староверлар, униатлар, безнең төбәктә яшәгән традицион дин тотучылар, мораль арасында бирәктә һәм мөселманнар. Менә мөселманнар буенча әйткәндә, анда хакимиятченнән дә зур эшләр башкарган. Әйтик, ул менә шушы тота торган кагазларны татар, чуаш, марый, утмат телләренә тәрҗемә иткән. Ул гына түгел, шушы җан исәбен алу турындагы правилаларны тәрҗемә иткән шулай халыклар телләренә. Менә шунда әйтик, инде татарларда проблема тудырган шундый җөмләләр булган. Беренчедән, шушы җан исәбен алуның файдасын күрсәтү өчен хакимият баеп язган. Җан исәбен алганнан соң безгә яңа аптекалар, яңа больницалар, врачлар билгеләре мөмкин ачылачак. Балаларны исәбен алганнан соң яңа школлар ачырга мөмкин булачак.
һәм башкалар. Димәк, милли үзаңга шулай тәэсир иткәннәрдер. Сәяси Гафу әһәмияте. итегез, менә шул җөмләгә дини сорау биргәннәр. Әгәр дә аптеклар, врачлар арталар икән, димәк, земство салымнары арта. Аны бит халык күтәргән. Әгәр дә школлар ачылар икән, һәр татар мәктәбендә, һәр авылында мәктәп мәдрәсә бар. Нәрсә кирәк ул школ? Димәк, ачылар рус классын, һәм анда безнең балаларны мәҗбүри өйрәтә торган балалар. Туп-туры әйткәндә шуқылдыру барган. Һәм өченчедән, һәм башкалар астында сәясәте. Безне алдырга җыенмыйлармы? Һәм бу сораулар барысы да урынлы булган. Һәм әлбәттә юкка гына шушы җан исәбен ала башлагач, күп кенә төбәкләрдә халык баш күтәргән, аларга үткәрергә мөмкинлек бирмәгән. Менә тагы бер ягын әйтим, ул әһәмиятле, чөнки монда санау өчен битендә баштау халыклар исемлеге кирәк. Сагындан бутылып бетмәс өчен аны төзегәннәр. 1866 елда басылып та чыккан. Һәм шунда ачып карасам, бик кызгай белән күрәсең. Мәсәлән, анда бар Азәрбайҗан татарлары, Тау татарлары, Сибирдә бар татарлар тагы, Сибир татарларына кагылмаган. Мәсәлән, Алтайларның ярсы татар дип йөргән үзен, Хакастан ярсы татар дип йөргән үзен. Моны ул вакыттагы белгечләр тырышып караганнар, сагыннан санарга аерып чын татарлардан аера алмаганнар. Чөнки тел ягында монда охшашлык зур булган. Шуңа күрә татар дигән төшенчә ул вакытта киңрәк булган бүгенгә караганда. Аларны барысында, димәк, бер калыпка салганнар инде. Татар дип язганнар, барысында. Менә шул җан исәпне күз алдына тотсак, украиннар, мәсәлән, белоруслар дигән милләт юк иде. Гомумән аларның барысында рус халкы эченә керткәннәр иде. Казахлар исеме дә юк иде, кыргыз кайсаклар һәм кара кыргызлар һәм аларның барысында кыргызлар дип атыйлар. Шуңа күрә ул вакыттагы милләтләр, халыкларның исемлеге әле бүтәнчәрәк иде һәм милләт төшенчәсе дә ул вакытта гомумән башка мәгънәдә иде. Җан исәпнең төп сәяси асылы нидә иде соң? Монда нәрсә өчен үткәргән? Карарзаль 19 гасырның ахыры иде ул. Русия актив рәвештә буржуаз мөнәсәбәтләргә керә башлады, актив рәвештә аның сәнәгате үсә башлады, экономикасы, икътисады. Яңадан Европада төрле процесслар бара башлады, империялар какшый башлады. Шул вакытта менә Дамиров әйтеп китте, чын рәвештә бу Европаның методикасын кулланып, Русиядә бу яңа дөньяга кермәкче булган. Шуның өчен хисап кирәк булган, хисап ничә халык бар, бу халыктан нәрсә китәргә, зыян китәргәме, кая мәчет, кая шифахана, кая дарухана ачырга, ансы да бар иде. Андый ният та бар иде, дөресен әйткәндә. Но чынлыкта ул Алтын Урда заманнан килгән уй фикер дигәндә, әгәр дә безне саныйлар дигән, безгә салым салалар дигән фикер, ул инде теге урыс әйтмешел коллективно бессознательным халкында утырган. Булай аның уңай яклары да булган, күрәсең, тискәре яклары да булган, чөнки алдан кешегә беркем дә аңлатмаган. Бу эшнең кирәклеген, бу компанияның ул хәзерге вакытта менә ачык мәгълүмати кырда аңлаталар бит инде телевидениедән, интернеттан. Һәм төрлечә аңлатырга мөмкиннәр. Ул вакытта бит инде үзегез бераз кем нәрсәдер әйткән, авылның башында, авылның икенче очында башкача аңлатканнар. Шуңа күрә бу компания зур булган һәм миңа калса, хәтта менә милли үзаңның үтерүенә дә ул зур тәргиш биргән. Тулай менә бу очракта сез әйттегез бит инде күбесе менә шул Азәрбайҗан татарлары дип язган дип, хәтта алар инде дөреслектә татар булмасалар да. Менә бу татарларга карата мөнәсәбәт ничек булган соң шул җитәкчелек тарафыннан ул елларда? Мөнәсәбәт начар булмаган, әмма менә кемне кем икән аеру проблемный булган. Ул вакытта да шулай булган. Ул хәзер дә андый проблемалар бар. Ул вакытта ул катлаулырак булган. Менә мин тагы бер ягын әйтәм. Без күреккә менә милләт дигән төшенчәгә. Әлбәттә чынлыкта милләт дигән төшенчәнең артында дини берләшмә ята. Ул ислам дин тотучыларының берләшмәсе дигән сүз. Менә син шул вакытта татарга милләтен кем дип сорасаң, ул бәлки җавап бирер иде, но керәшенә керә алмас. Ул вакытта бу төркемгә. Шуңа күрә менә ул һәр бер төшенчә артында эштәлеге булган аңлара тиешбез без. Шуңа күрә монда галимнәр тырышканнар, ул вакыт өчен иң яхшы критерийны табырга, туган тел дип тапканнар. Әмма әйтәм, туган тел буенча бары проблемалар чыга. Менә мин әйткән Сибирдәге татар дип йөртелүче төркемнәр. Алар хәзердә бар. Минем үземдә эшкәнем бар. Хакас кешесенә сорасаң, син кем дип. Күбесе әйтергә мөмкин, мин татар кешесе дип күкрәк кагып. Булай официаль русча язылган Хакас дип. Ул бит борынгы заманнан калган элекке татарларның калдыклары бар. Азәрбайҗаннар арасында без аны еш кына белмибез.
Кыпчак телле төркемнәр бар. Алар телләре аралашу телләре, йорт телләре инде, Кыпчак теле. Сөйләмнәр калган шундый. Күбесе угыз телендә сөйләшә, беренчендә бар. Менә шул Кыпчак теле аркылы татар дигән исем Кавказга да кергән. Туган телләре нинди булган аларның үзләренең? Туган телләре, көндәлек туган телләре, ул азәрбайҗаннарның. Татар теленә якын булган Кыпчак теле. Карашаларда, Балкарларда шундый тел булган. Ул соңыннан гына мәктәп аркылы кергән, аларда теге угыз телендә нигезендә төзелгән әдәби нормалар, ансы соңыннан кергән. Бу вакытта алай булмаган әле. Шуңа күрә менә монда теге татарның бераз киңрәк килеп чыга, этник массивка караганда. Аны галимнәр аңлаганнар, әмма теге бүлеп алып булмый. Мин үзем әзрәк шундый нәрсәгә тап булдым. Бакуда булган чын татарлар санарга тырышып карыйм аларның санын. Азәрбайҗанда татар дип язылгач аерып алып булмый шул мәгълүматлардан. Менә шундый ук нәрсә килеп чыккан бит Башкортстанда да. Ул зур бер проблема, аны булай гына чишеп бетереп булмый. Мин уйлап караганым бар, ни өчен дә шул тел нигезендә генә булганга күрә язылдым икән дип. Алай гына түгел минемчә. Мәсәлән, Башкортстан, хәзерге Башкортстан, анда Самара губернасында кергән, Пермь губернасының берлеше, Вятканың берлеше хәтта, Уфа губернасы, анда бит караган вакытта теге типтәр һәм мишәрләр башкорт гаскәрендә булганга күрә, алар теге исем алганнар, яңа башкортлар дигән. Һәм менә шул исәп калган вакытта шул аларның аңнарына йогынты ясаган. Без монда яшәгәч, башкорт дип язылган булгач, безнең инде телдә башкорт теле дип яздырганнар алар. Менә бу очракта дини аспектлар ничек йогынты ясый? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянук тапшыруы дингә күчкәнче без әле тагын бер сорауга җавап бирик. Менә кайчан түгел милләтләргә аерып карау башланды? Әлеге җанисәптән соң ниндидер адымнар була башладымы инде? Милләтләргә төп аеру инде ул беренче Бөтендөнья сугышыннан соң барган процесс инде. Аныңча хәтле мәсәлән 1990 елда Европада шулай зур җанисәп уза, күп кенә илләрдә уза һәм Италия дәүләтендә анда гомумән бик күп телләр, күп халыклар булган. Һәм Рим диалектында бүгенге итальян телендә сөйләшүчеләр саны 10% кына булган. Һәм аларның үз аны да бердәм әле ул вакытта булмаган. Һәм кайсы гына илне Европада карама, ул вакытта әле милләтләр оешу процесслары бара иде. Һәм татар ул нидер башка халыклардан үзенең катлаулы тарихы белән аерыла торган халык түгел. Хәтта менә Бүйük Франция инкыйлабы вакытында французлар ул вакытында аларның идеологлары, алар Римның сәяси тәҗрибәсенә таянганнар. Ягъни ниндер айырма булмаган. Әлбәттә, теге алманнар белән каршылык булган аларның, әмма ләкин алар үзләренең этник тарихын, гомумән тарихларын айырмаганнар. Римга таянганнар, мәсәлән, аның сәяси якларын алганнар, кирәк булса, саксоннарны алганнар, мәсәлән, анда хукук нигезләрен, мәсәлән. Инде менә Айрат чын рәвештә әйтеп китте, ул инде беренче Бөтендөнья сугышыннан соң ул формалаша башлый. Этник чөнки империялар таркала башлый, ул нинди разломнарга таркала. Шул этник массивлар булган әйберләргә шуннан килеп чыга милли интеллигенция, шуннан милли каһарманнар килеп чыга. Һәм инде бу интеллигенция, ягъни зиялылар бу милләтләргә милләт икәнен аңлата һәм исбатлый. Менә без татар, мәсәлән, беренчеләрдән булып безнең Шәһабетдин Мәрҗани аңлаткан, менә без татарлар, мәсәлән. Моңарча без мусульман булган. Һәм менә бу аңлату бары тик гәҗитләр аркылы гына, гәҗитләр кайчан барлыкка килә массовый рәвештә. Ул 20-нче гасыр башындагы күренеш. Мәктәп аркылы аңлаталар, әлбәттә. Телне дә укыталар. Тел, әдәби тел шулай ук мәктәптә генә укытыла торган нәрсә. Һәм ул барысы да теге модерн вакытындагы процесслар, ягъни 19-нчы гасыр ахыры, 20-нче гасыр башы. Менә дин нигезендә, Илдус әфәнде, ничек уйлыйсыз, менә бу этник берәмлекләр булдыру ул елларда нинди чагылыш тапкан? Беренчедән, менә бу Европалашуның бер чагылышы, ул инде туган телне билгеләү. Чөнки Россиядагы халыклар моңарча дин тотулары буенча бүлгәленгән булган. Дин буенча шуның өстенә территорияңда өстәсәң, шуның өстенә аның нинди кавымнан икәнен өстәсәң, барыбер хакимияткә кемнең кем икәнен ачыкларга мөмкинлек биргән. Менә ул җанисәптән соң тәүге тапкыр һәр халыкның саны һәм шул динне тотучыларның саны иҗтимагый җитәкчеләр өчен сәяси капиталга әверелә. Мәсәлән, 5-нче елда революция башланып китә. Мөфти Мөхәммәд Яр Султанов яисә инде
Испан Гаспаринский язалар. Без 20 миллионлык мөселман исеменнән шуларны сорыйбыз. Ягъни икенче җирдә язалар. Анда мөселманнар сан буенча килеп чыга икенче урында. Төркиләр инде анда украиннардан, поляклардан соң арттарак калган булалар. Ләкин менә шушы факторны алар бик яхшы уйната башлыйлар. Хәтта менә бу Петербургта мәчет төзүендә, анда миллионлар шәһәргә анда 5-6 мең татар була барлыгы. Шундый зур мәчет төзүдә нәкъ менә илнең, империяның баш каласында сон ягына икенче урында торган мөселманнарның дини бинасы итеп төзелә. Менә ул уже халык өчен дә, хакимият өчен дә яңа төрле уйлау модели тудыра. Шул вакытта әйләнешкә керә тагы бер төшенчә төрки татарлар дигән. Чөнки анда тел классификациясендә тюрко-татарский языки дигән ни бар? Берләшмә. Ул шулай ук менә сон ягыннан зур килеп чыгайдан да төркиләр күп булган. Һәм аны сыгыннан безнең татар милләтчеләре дә кулланганнар. Ул төшенчәне теге татарны атау өчен дә кулланганнар. Татарлар арасында да бит монда төрле дин вәкилләре булган. Менә алар ничек билгеләгәннәр һәм алар үзләре ничек дип язганнар. Бу очракта шулай буталчыклар тумыймы? Дин белән милләт арасында. 1997 елда анда нинди диндә икәнен сораганнар, конфессия язылган. Әмма ул тел нигезендә икесе бергә билгеләгән аның. Димәк, менә син әгәр дә карыйсың икән, христиан диндәге татар телле кеше бар икән, ул керәшен булып чыга инде. Шуңа күрә аны санап чыгарга мөмкинлек бар шундыкта. Ләкин теге туп-турдан түгел, ул вакытта менә милли аңга мөрәҗәгать итә булмаган. Милли аңга гомумән катлаулар юр. Менә әле хәтта 20-нче һәм 26-нчы елга халыклар исәп калган вакытта да бик озак галимнәр арасында бәхәс барган. Национальность дип сорарганмы? Миллиган кем дип? Әллә народность дип әйтергәме? Национальность дип әйтсәң, аңламас халык дигән дип уйлаганнар. Һәм шундый да проблемалар булган андай. Хәзер бит инде барыбер күбрәк национальностька игътибар итәләр. Ул вакытта бит әле сословиялар булган. Моны да әйтеп китәргә кирәк. Сословиялар булган, мәсәлән. Шулай бит крестьяннар булган, мәсәлән, мишәрләр сословиясе. Шуңа күрә теге мишәр дип язылган кеше или мишәр дип язылганнар, мәсәлән, ул теге мишәр халкы дигәнне аңлатмый ул вакытта, яисә башкорт дигәнне аңлатмый, ул сословияны аңлата. Менә ул крестьяннарның исәпләре ул вакытта шулай ук еш кына булган. Уфа губерниясе буенча калын китаплар бар. Теге хуҗалык системасы өйрәнгән вакытта өйрәнгәннәр. Анда шулай ук теге сословие буенча учет алып барылганнар, ләкин уйлаганнар бу народность дигән сүзгә туры килә дип. Шуңа күрә кай вакытта караса башкалар күп кенә килеп чыга. Ишенә кирип карасаң, аның ишендә типтәр дә мишәр дә утыра. Гафуйт, шул ук нәрсә минемчә официаль исәп калу вакытында да кешегә йогынты ясаган. Ул бит әле генә моңа кирип чыктылар, аны язганнар башкорт дип, сословие буенча. Бу хәзер уйлый, мин тегендә яздыгач инде башкорттырмын дип. Шуннан килеп чыга, башлар күп санлы. Башка дип язылсам, аның башында нәрсә утыра? Башка дип язылсам, миңа җәзасы килер бәлки. Төркемнәргә бүлеп тә язалар бит, кемнәр мишәрләр, булгарлар дип тә язалар, шул Гастрхан татарлар дип. Кай вакыт күрәсең анда анкеталар бар, телле татар, дине мөселман, үзен рус итеп яза. Андый нәрсәләрдә күренгәли, 100% татар авылындагы кеше үзен рус итеп яздыра, ул просто аңламый. Аңламый, ул теге патшаның подданный дип. Бу инде Совет заманындагы анкеталарны карыйсың, шундый нәрсәләрдә. Ул анда ишенә кирип карасаң, ул теге беренче дәрәҗәдәге переписуалистларга индустриалистларга бар, белә нәрсә икән. Анда нәрсәләр бар. Анда кешеләр чынлап та күп кеше аңлап җиткермәгән. Мөселман дип тә язганнар анда. Мишәр анда бар төрле әйберләр. Аны соңыннан теге менә переписчикларны өйрәткәне, инструкция биреп, ничек итеп соңыннан берләштергә. Хәзер шулай эшләр. Шуңа күрә берләштергәннәр генә, халыклар ул бик таралмаган булган үз атамалар. Хәзерге менә җан исәптә быелгы дип әйтик, буталчыклар килеп чыкмасын өчен һәм шундый хаталар булмасын. Чөнки кайбер кешеләр барыбер әле менә бу милләт, дин, тел мәсьәләләрен, туган тел мәсьәләләрен әле бик үк үзләре аңлап бетермәскә дә мөмкин. Менә мондый проблемалар чыкмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мондый проблемалар чыкмасын өчен менә үткән тарихны исәпкә алырга кирәк. Әйтик, менә мин шушы Уфа губернасындагы вакыйгалар буенча Данир әфәнде әйткән теманы үстереп җибәрим азрак. Анда хакимияткә зур хокуклар бирәләр. Чөнки ул бит октябрь аенда башлана эшләр, январь аенда бетә. Тиз генә эшләп бетерү өчен. Һәм декабрь аенда иң башта бетереп карыйлар пробный перепись. Җан исәбен алу. Һәм шунда, мәсәлән, Уфа губернасына сораулар килә. Анда сиблясыдыр инде 1850 елда типтәрләрне һәм бабайларны язалар башка словесына. Аннан соң 55 елда башкорт мишәре гаскәрен исемен үзгәрттеләр башкорт гаскәре дип. 63 елда интеграция бара. Шул сәбәпле
башкорт теге хәрби йомышлыкларын юкка чыгаралар. Һәм монда язылар инде. Башкорт сословиесына кергән башкортлар, мишираклар, типтәрләр һәм бабайлар ирекле обыватель языла. Ягъни алар күчерелә крестьян итеп. Ләкин крестьян сүзен кулланырга шикләнәләр. Ничек икәнен хәтер әйтәм. Билгеле, ул христиан. 65 елда анда уже бетерәләр кантонный системаны. Ягъни хәрби системаны бетереп идарәнең, кертеләр гражданлык системасын. Һәм шунда язылган. Башкорт гаскәренә кергән инородецлар, ягъни башкортлар, мишираклар, типтәрләр һәм бабайлар барысы да свободный обыватель, ягъни ирекле яшәүче итеп илган иделәр. Һәм шушы рәвештә алар яши башлыйлар. Сорау куялар. Халык муариза түгел. Чөнки анда бит инде алар христианга әйләнгәннәр. Анда 60 графа бар. Демәк, ирекле булу ул крестьян булу дигән аңлатма. Крестьян дигән сүз аларга бит Туры килми. туры килә ул, ләкин аларның элекке статуслары статуслары бик аска төшеп китә булып чыга бит инде. Статус Шуңа күрә Афет, аның башкага да бар. Ул бит христиан дигән сүздән алынган, шуңа күрә ул шуқындар белән бәйле ике яклы, әлбәттә. Шуннан да ике яклы килеп чыга. Башкорт юк бит хәзер. Алар калдылар 65 елдан соң инде. Ләкин халыкның үзаңы икенче төрлерәк. Шуннан соң 96 елның 28 декабрендә Уфа губернаторы боерык чыгара. Башкорт авылларында, айрым шараитларда баш күтәрелә килеп чыкса, крестьян урынына башкорт язырга мөмкин. Кем соң башкорт авылы? 95-93 елларда менә шушы яңа төркем халыкны тамгалау өчен, барсында хакимият аңа җайлы булсын өчен башкорт яза. Аның аңлавынча башкорт авылларында яшиләр башкортлар, мишираклар, типтәрләр һәм бабайлар. Менә шулай итеп, шушы ике ягын да исәпкә алып, дини һәм социаль ягын исәпкә алып, хакимият шушы адымга бара һәм яңа калса, шуның белән бик зур баш күтәрүнәдән исән кала. Әмма проблема тудыралар. Менә хәзер башкорт галимнәре шуңа карап саныйлар, башкорт күп килеп чыга. Мин уйлыйм әле, ялгыш бит ул чынлыкта. менә алар Шуннан башланып киткән эш. Махсус эшләнгән эшме инде бу? Юк, ул шулай килеп чыккан. Чөнки халык бик баш күтәрергә мөмкин. Анда мөселманнар губернаның яртысыннан артык халык тәшкил итә. Анда өйез татарлар һәм башка милләт вәкилләре яшәгәннәр ул вакытта. Һәм хәзер шулай яшиләр. Демәк, шул еллардан башлангандыр инде. Дамир әфәнде, әгәр дә нәтиҗәләр ясап әйтсәк инде, менә бу җан исәптә шул хаталарны кабатламасын өчен һәм дөрес түгел башкарылсын өчен сезнеңчә нәрсә таяну тасылыр? Һәрбер халык исәпкә алган материалларны анализ ясарга кирәк башта. Ул гыйльми яктан анализ ясамыштыр, анда автоматик рәвештә кулланып булмый. Һәрбер шундый переписьнең үз артында бар проблемалары. Тел ягыннан да, миллилек билгеләү ягыннан да, менә төрле төркемнәргә бүлү ягыннан да, аны шуңа күрә гади генә кеше алып кына булай гына автоматик кулланырга тиеш түгел, һәм ул ялгыш булачак. Шундый ялгышларны без бик күрәбез. Аннан менә котылырга кирәк булай бирелде. Руслан, син ничек уйлыйсың? Менә нәрсә таяну тасылырга тиеш шул хаталарны кабатламас өчен? Беренче чиратта кеше язылу вакытында, язылу компаниясе вакытында үзен татар, теле татар, динен үзе билгели инде, анда әйтеп булмый. Һәр хәлдә менә бу зур традицияга таянып, бабаларның традицияларына таянып, бер нәрсәдә уйламыйча, яңа әйберләр кертмичә, без бердәм һәм бер милләтбез. Шулай язылырга кирәк, чөнки ул вакыттагы булган вазгыять бер, хәзерге вакытта икенче, һәм инде безнең икенче милләт буларак статусны төшермәс өчен, югалтмас өчен безгә барыбызга да татар буларак язылырга кирәк. Айрат, килешәсеңме? Таяну ноктасы менә 1897 елда уздырылган җан исәп таяну ноктасы була алмый. Бу җан исәп компаниясендә ул 100% чыганак түгел. Һәм чынлап таяну ноктасы ул аңлату һәм агарту эшләре экспертлар һәм тарихчылар, этнологлар, социологлар фикерләре генә була ала. Илюс әфәнде, сездән кыскача таяну ноктасы нәрсә бу очракта? Менә бу очракта кешенең үзаңы һәм аның гражданлык позициясе. Чөнки бүгенге көндә халык саны ул сәясәткә тәэсир итә торган һәм бер фактор кеше үзенең милләтен үзе уйлаганча язып, ул шушы сәясәткә үзенең өлешен кертә дигән сүз. Демәк, бу ел билгеле булганча илебездә җан исәп, ягъни халык саны исәпкә алу, тел һәм дин бу очракта милләт төшенчәсе белән буталмасын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.